Танылган кышлар белгече Ренур Бекмансуров Әлмәт районына ак бөркетләрне күзәтергә килде. Яңа туган кышларны исәпкә алу өчен махсус беләзекләр кидерде. Кышларның әти-әниләре алтын белән алтынай кушаматлы бөркетләр моны читтән карап торды, ә кызыксынучылар онлайн трансляцияны карады. Значит, птенец такой бойкий оказался. Bu kadrlarda bütün dünyaya tanılgan kişkine birkit bağları. Hazır bu kışlarını ota-analары uyasından ışıp gitkenden soң da telese qayсы жерде tanırga mümkün. İsinme номерлары maxsus bileziklerge yazılgan. Kışlar tik turmas bolsa da, olarga ornitolog bilezikni tez kiydirdi. Kışlarning әти-әнisi de qamaşolamadı. Altın hem altınay prosesini sabırlık bilen күзәтте. Надо же, как по-разному себя ведут. Восхищаюсь. Интернеттан әлеге вакыйганы күпләр карады. Дөньяның төрле почмакларында яшәүчеләр туры эфирда кышлар язмышы өчен борчылып фикер алышты. Алтын һәм алтынай өчен булар беренче балалары гына түгел. Берничә ел инде алар кыш узгач Түбән Кама паркына очып килә. Бу ел йомыркадан 3 бала чыккан, тик берсе исән калмаган. Орнитолог кышларның җенесен билгеләде. Хәзер 2 малайга да исемнәр сөйләргә калды. В настоящее время наблюдатели в интернете предлагают. Хәзерге вакытта күзәтүчеләр бу кыш балаларына исемнәр тәкъдим итә. Якын арада без аларның исемнәрен сайларбыз дип уйлыйм. Ак бөркетләр гаиләсен онлайн режимда Арлан Белохвост каналында күзәтергә мөмкин. Фәнис Мөхәммәтов, Валентина Васильева, Татарстан яңалыклары.